Müslim районы территориясында узган сайлауларда 30 участок сайлау комиссиясы эшләде. Аларның 25-е авыл җирлекләре территорияләрендә булса, 5 сайлау участогы Müslim үзәгендә урнашкан иде. Участок сайлау комиссиясы членнары һәм күзәтүчеләр бу сайлауларда мөслимләрнең бигрәк тә актив булуларын билгеләп үттеләр. Безнең 1986 сайлау участогы иртәнге 7-дә эшли башлады. Без сайлауга 1284 сайлаучы саны белән кирип киттек. Сайлаучылар бик актив киләләр. Шул хәтле кәефләре әйбәт. Һәрберсе дә бик кызыксыналар. Укып, танышып, шулай итеп сайлауга керәләр. 1989 сайлау участогы Müslim гимназиясе бинасында урнашкан иде. Әлеге участокта да сайлаучыларның активлыгы күзәтелде. Күпләр гаиләләре белән тавыш бирергә килделәр. 1989 сайлау участогы, безнең участокта 1544 сайлаучы. Актив киләләр, Аллага шөкер. Актив киләләр, без аяк итмәгән. Иртән үк сәгать 7-дән үк килә башладылар. Безнең өчен сайлаулар электән үк инде зур бәйрәм. Аны һәр вакытта да көтеп алабыз һәм бер сайлауда калдырмыйча катнашабыз. Бу 18 яшь тулгачтында менә башланган инде безнең биографиябызда бара торган процесс. Мин үзем халыкка хезмәт итәрдәй безнең сайлаучыларның мәнфәгатьләрдән яклардай депутатларга тавыш бирдем дип уйлыйм. Һәм үзебезнең горурланып, гражданлык хукукларыбызны үтәргә, бурычыбызны үтәргә килдек. Үзебезнең һәм балаларыбызның, оныкларыбызның, оныкчыкларыбызның тормышы матур булсын, тыныч булсын, эш белән тәэмин ителгән булсыннар дип ышанып сайладык бүген. Müslimнең ихтирамлы, үрнәк гаиләләренең берсе Минҗихан һәм Рашат Солтановлар гаиләсе дә тавыш бирергә уллары, киленнәре һәм оныклары белән килделәр. Без менә монда гаиләбез белән монда җыелып килдек, оныкларны да алып килдек. Сайлауга хукукы булган кеше ул үзенең бу хукукыннан тулысынча файдаланырга тиеш дип уйлыйм мин. Республика менә шулай Россия төбәкләреннән түгел, дөнья масштабында шулай күренекле урын алып торсын. Халкыбыз бердәм булып, тату тыныч бер гаиләдә яшәп, республикабызның киләчәге алдагы елларда, алдагы көннәрдә тагын матуррак, уңышлырак, бәхетлерәк булсын иде. Сайлауга гаиләбез белән бергәләп йөрү безнең гаиләбезнең матур традициясе. Бу юлы да балаларыбыз үзебез үк сезнең белән барабыз дип сайлауга килделәр. Шулай ук без балаларыбызны район күләмендә үткән барлык чараларга да актив катнашырга тырыштырабыз. Бу дөрестәдер, чөнки балаларыбыз кичкенәдән үк аңлап, яратып, үзләренең ватаннарының лаеклы шәхесләре, кешеләре булып үсүен телибез. Без инде бу сайлауларга алдан ук әзерләндек. Әле качаннан гаиләбез белән шулай матур итеп, тату итеп бүген килдек. Һәм инде үзебезнең республикабыз алга таба чәчәк атсын, үсеш алсын өчен бүгенге сайлаубызда без бүген катнаштык. 1987 санлы сайлау участогы Müslim лицей бинасында урнашкан. Биредә сайлаулар башлану вакытына 1150 сайлаучы теркәлгән. Район башлыгы Альберт Хуҗин да гаиләсе белән шушы участокта тавыш бирде. Участокларны җырып чыктым мин. Менә монда да килгәч, үзегез дә ишетеп тордыгыз. Халык ничек кире дигәч, башка елларга карый, даже активрак, иртүк чиратка басалар дип, бу инде бик матур күренеш дип әйтгәндәйм. Беренчедән халык аңлады үзенең җаваплылыгы. Минем тавыш та безнең илебезнең киләчәгенә үзенең йогынтысын ясый икән халык аңлый башлады. Икенчедән бу инде күрсәтә безнең җитәкчелегебезнең дөрес юлдан барып аларны халык нихәтлек поддерживать иткән. Әлеге сайлау участогында калмасымын үлчәтергә һәм гриппка каршы вакцинацияда ясатырга мөмкин иде. Альберт Хуҗин да әлеге мөмкинлектән файдаланып вакцинация үтте. Безнең бүген 1150 сайлаучы белән кирип киттек. Сайлаучылар бик актив. Ял көненә карамастан бүген нык актив халык, бүген әйбәт килделәр. Шушы ук сайлау участогында Müslim районы кураторы, Татарстан Республикасы үзйөрешле машиналар һәм башка төр техниканың техник торышына күзәтчелек идарәсе җитәкчесе Альберт Борханов та тавыш бирде. Ну, конечно, это два в одном даже. Это, во-первых, как гражданский долг наш всех Республики Татарстан, потому что мы идем голосовать, мы делаем свой выбор, потому что мы знаем, к чему наши
будут депутаты, возложены, которые на них обязанности, будут за что, над чем будут работать. Поэтому, естественно, каждый должен, я считаю, проголосовать. Бу көнне район үзәгендә ярминкә дә эшләде. Сайлаучылар тавыш биргәч ярминкә мәйданында булып, сәүдә нокталары белән таныштылар. Район территориясендә сайлаулар тыныч һәм сайлаучыларның активлыгы белән узды диләр сайлауларны оештыручылар. Бу көнне һәр сайлау участогында Бердәм Россия сиясәт партиясыннан һәм Татарстан Республикасының иҗтимагый палатасыннан күзәтүчеләр эшләде. Шулай ук районның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре дә кизү торды. Сайлаулар тамам, нәтиҗәләр билгеле. Халык ышанычын казанган. Сайлаучылар ышанып тавыш биргән депутатлар алдагы 5 елда нәтиҗәле эшләрләр һәм республикабыз анда яшәүче халыкның мәнфәгатьләрен кайгырту өчен үз өлешләрен кертерләр дигән ышаныч теләктә калабыз. Фәридә Гаенкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.